Hayırlı erте, efirde Tataristan yanılıkları, stüdyoda Gülnaz İbrahimova. Biz turdan tur efirde işleybiz bugünkü çıkarılışta. Bunlar çılbırı üzülmey. Bu adı yaşavışı Elfet Hüseyinov eski soğuksu hem yana soğuksu avulları halkının şecerесini tüzey. Uzgan yılғы табыш үшін салым декларациясы тутырып тапшыру вақыты тәмамланып келе, білгіш нәрселерге иқтибар етергендей. Үзенчәлекле қойылыш Шаллы Татар дәүләт драма театрының яңа спектаклі Тукай премиясына тәкъдим ителде. Бүгін парламентарийлар Дәүләт Советының шираттағы отырышына жыйыла. Көн тәртибенә якынча 25 мәсьәлә кертелде. Халык ышанычлылары сәламәтлек саклау, мәдәният һәм мәгариф оешмаларында хезмәт күрсәтүләр сыйфатын бәясез бәяләү нәтиҗәләре турында халык алдында хисап тота. Иҗтимагый палата җитәкчесе Татарстанда гражданлык җәмгыяте институтларының үсеше турында сөйләячәк. Шулай ук парламентарийлар гамәлдәге берничә республика законына төзәтмәләр кертергә җыена. Көн тәртибенең төп темасы республика хөкүмәте uzgan yılға хисабы. Татарстанда үлемсіз полк акциясына әзірлік башланды. Быйыл ул элеккеге йөреш форматында уза. Исегезгә төшерәбез, узган ел пандемия сәбәпле акция онлайн режимда үткән иде. 9 майда Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов әлеге чарада катнашырга планлаштыра. Бу хакта традицион брифингта президентның матбугат хезмәте җитәкчесе Лилия Галимова сөйләде. Брифингта Казан Кремлендә ремонт эшләре мәсьәләсенә дә калдылар. Туристлар һәм казанлылар ихтыяҗлары өчен территория төзекләндерелә. Түзелеш сезоны ачылу белән башлана. Кремль тыюлыгына игътибар югары эш сыйфаты ягыннан да, туристлар һәм казанлылар өчен уңайлыклар мәсьәләсендә дә аерым игътибар ишек аллары һәм җәмәгать урыннары территорияләренә бирелә. Казаннан гуманитар йөкнең чираттагы партиясын Луганск һәм Халык Республикасына озаттылар. Бу юлы республика халкыннан җыелган 7 миллион сумлык берничә тонна медицина препаратлары. Хәзер Луганск хастаханәләренә дарулар бик тә кирәк. Кирәкле медицина препаратлары исемлеген Донецк һәм Луганск Халык Республикаларының оператив штабыннан җибәрделәр. Документларны рәсмиләштерүгә Дәүләт Думасы депутатлары ярдәм итте. Мохтаҗларга башка төрле кирәк-яраклар, кием, салым җыю дәвам итә. Аларны Казанның Маяковский урама 24-нче А йортында урнашкан пунктта кабул итәләр. Казанда лига лекторлары осталыкларын күрсәтте. Ул Бөтен Россия белем җәмгыяте конкурсының бер мәйданчыгы булды. Берничә көн дәвамында Идел буе федераль округының 60лап вәкиле бәйгенең финалына чыгу өчен үзләренең ораторлык сәләтләрен ачты. Тулырак киләсе сюжетта. Кайсы яшьтә лектор булырга, моны һәркем үзе хәл итә. Артем Костюнинга 20 яшь, сәхнәдә үзен ышанычлы тота. Аудитория игътибарын җәлеп итә. Ул лекторлар лигасы конкурсында иң яшь катнашучы. Россия белем җәмгыяте конкурсының ярымфиналына Мордва педагогика университетыннан килгән. Тәрҗемәче буларак, сәхнәдә Хайпның инглиз телендәге кагыйдәләре турында фикер йөртә. Интервью вакытында сүз генә түгел, ораторның тышы кыяфәте дә зур әһәмияткә ия. Примерно такой же внешний вид у меня. Студентлар язы фестивалендә чыгыш ясаганда да шундый кыяфәттә идем. Ул чакта миңа бәхет елмайды. Шуңа күрә шушы сыналган образны саклап калырга тырыштым. Барыбер зур тамашачы алдында чыгыш ясыйм бит. Студент Артем Костюнинның көндәшләре күп. Алар арасында Анастасия Синичкина, Шаллы педагогика университеты укытучысы. Аның педагогик стажы 20 ел инде. Аудиторияның игътибарын җәлеп итә белә. Аудитория белән бер сулышта булырга кирәк, ачылып сөйләшергә, гел позитив булырга. Аудиторияны тойсаң, дәртләндерсәң, уңышка ирешәсең. Конкурсның Казанда узган ярымфиналында Идел буе федераль округыннан 59 катнашучы ярышты. Это наши студенты, будущие наши лекторы, аспиранты, молодые ученые, которые... Алар безнең студентлар, булачак лекторлар, яшь галимнәр, ораторлык сәнгате осталыкларын күрсәтәләр. Бу бик күңелле, файдалы. Россия белем җәмгыяте оештырган фәнни-популяр белем бирү мәгърифәтчеләр конкурсы. Өстәвенә залда жюри да юк. Тамашачылар һәм конкурсны онлайн караучылар сайттан тавыш бирә. Иң яхшылары Мәскәүдә финалда чыгыш ясый. Фарис Мөхәммәтов, Инна Данилова, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары.
Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе Русфонд Хайрия фонды белән берлектә авыру балаларга булышу буенча уртак проектны дәвам итә. Узган юлы без Түбән Камадан Алия Маниевага булыштык. 14 яшьлек Нурия Ибрахимовага да ярдәм кирәк. Табиблар кызга дәвалау курсын үткәрергә тәкъдим итә. Делай и говори, что ты делаешь. 14 яшьлек Нурия Ибрахимова яшьтәшләреннән калышмаска тырыша. Һәр нәрсәне игътибар белән тыңлый. Кечкенә чагыннан бирле ул үз дөньясы белән яши. 3 яшендә табиблар кызга аутизм диагнозын куя. Физик үсеш ягыннан да башка балалардан артта кала. Она не умела играть игрушками. Нурия кечкенә чактан уенчыклар белән дә уйный белмәде. Аларны бер рәткә тезеп куя иде. Бу әлбәттә безне борчыды. Күзлек киеп йөри. 5 яшькә кадәр диярлек Нурия сөйләшми, еш кына хәле бетә. Кайчакларда үзен бик агрессив тота, башкаларга да уңайсызлыклар тудыра. Когда она не умела разговаривать, Сөйләшә алмагач, башкалар белән аралашу мөмкинлеге дә булмады. Кайчакларда ятып идәнгә башын бәрә иде. Үзенә нәрсә кирәклеген аңлата алмады. Кыз тернәкләндерү үзәгендә курслар уза. Мәктәптә аның белән индивидуаль дәресләр үткәрәләр. Шуннан соң Нурия мөстәкыйльккә өйрәнә. Өйдә тәртип ярата, музыка тыңлый. Көйләрне тиз ута, рус, инглиз җырларын башкара. Тик кызга тупланганлык җитеп бетми. Очень важно, чтобы те знания, которые у нее есть, Нурия белән индивидуаль рәвештә күп эшлисе бар әле. Аның белән интенсив форматтагы дәресләр уздырырга кирәк. Хәзер кызга тернәкләндерү үзәгендә дәвалану 339 мең сумга төшә. Гаиләнең мөмкинлеге юк. Без кызга сезнең белән бергәләп ярдәм итә алабыз. 5542 номерына «Дети» сүзен язып, SMS хәбәр җибәрү дә җитә. Бер хәбәрнең бәясе 75 сум. Күбрәк өлеш кертергә теләүчеләр өчен тулырак мәгълүмат безнең телерадиокомпания һәм Русфонд сайтларында. Алия Галиуллина, Ралина Абрамова, Ирих Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Республикада язгы игелек атнасы башланды. Өлкәннәр һәм балалар Милли музейның барлык филиалларына бушлай керә ала, мастер-класслар оештырыла. Бу чаралар 25 апрельгә кадәр дәвам итә. Татарстанда велосипедчыларның җәйге сезоны 23 апрельдә башлана. Беренче узыш иртәнге сәгать 10-да Урам экстрим паркында башлана. Әлеге транспорт түрен популярлаштыру өчен республикада санкцияләргә безнең җавап велосипед узышлары игълан ителде. Әлеге узышларда рәссамнар һәм фоторәссамнар актив катнашырга теләк белдерде. Катнашучылардан заявкалар 1 июньгә кадәр кабул ителә, ә җиңүчеләргә призлар һәм бүләкләр 3 июньдә тапшырыла. Буада яшәүче Әлфәт Хөсәенов иске Суыксу һәм Яңа Суыксу авыллары халкының шәҗәрәсен төзи. Үтенеч буенча төзелгән беренче нәсел агачын төзү аның өчен хобби булса, соңрак тормыш мәгънәсенә әверелә. Бу эшне башкару өчен ул компьютерны үзләштерә. Хәзер иртәдән кичкә кадәр кызыклы һәм файдалы эш белән мәшгуль. Эзләнүләрнең нәтиҗәләре белән безнең хәбәрчебез дә танышты. Менә дигән балта остасы булган 3 баласы өчен үрнәк әти. Әлфәткә сәламәтлеге буенча күп вакытын өйдә үткәрергә туры килә хәзер. Бер вакыт 3нче буын абыйсы аңа шәҗәрә төзүдә ярдәм итүен сорый. Соңрак Әлфәт бу эшкә мөстәкыйль керешә. Хәзер тормыш иптәше эшкә, балалары укуга киткәч, ир көн сайын эш өстәле артына утыра. Мына кереп китәсең шул шәҗәрәгә. Үзенә күрә бер кызык санасың да инде. Аның ни икән булган, тигесенә икән булган дип теге туганнар. Авылда бөтен халыкка шалтыратып звон итеп, белешеп бетерә инде. Аларны да сарымалар, Аллага шөкер, булышып торалар. Кирәк булса шалтырап килә белгән тигелтенә кәләр инде. Ул үзенең нәсел шәҗәрәсендә төзегән. 1650 елларда яшәгән 8нче буын бабаларына кадәр барып җиткән. 8000дән артык туганнарын барлаган. Эзләү вакытында кызыклы фактларга да тап була. Мәсәлән, Октябрь революциясенә кадәр күп хатынлылык гадәти хәл, гаиләдә балалар бик күп була. Башта ясадым мин иске сүксен. Ана иске сүксен белән яңа сүксен битен диксерә бирә. Алар теге кусылганнар, кавышканнар. Шулай иттереп аларны эзләп кереп киттем яңа сүксенә. Шулай иттереп яңа сүксенә дә куштым да. Иде сүксен ясап торып, кайда бер 14 мең шат килеп чыктым. Әлфәт ярдәм сорап архивларга да мөрәҗәгать итә. Еш кына бик мөһим документ өчен зур суммада сарыф итәргә туры килә. Авыл халкы да аңа бу эштә зур ярдәм күрсәтә. Аның төп ярдәмчесе ветеринария техникумы студенты кызы Алинә. Әтисе тырышлыгы белән ул гаиләсенең нинди зур булуын белә.
Когда он только начал заниматься этим делом, все началось тут. Аның бу эш белән шөгыльләнә башлавы бер кешедән башланды. Бүгенге көнгә инде 15 меңләп кешене барлады. Һәм бу 2 ел эчендә. Әтием белән бик горурланам. Әти һәм кыз бу күләмле хезмәтләрнең кайчан да булса китап булып басылачагы турында хыялланалар. Алсу Сәмигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары. Берни кадәр тәнәфестән соң 5-нче район арасы алым инспекциясының бүлек җитәкчесе Мөнир Шәйдуллин белән әңгәмә карыйласыз. Бездән аерылмагыз. Эфирда яңалыклар программасы. Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясенә кандидатлар белән таныштыруны дәвам итәбез. Быел иҗат коллективы буларак Чаллы театрының Шәһәр Брежнев спектакле тәкъдим ителде. Чаллыдан Мөршидә Җихан репортажы. Ояз Гыйләҗев исемендәге Чаллы татар дәүләт драма театрында соңгы елларда яңалык арты яңалык. Яңа бина, яңа сәнгать җитәкчесе, тамашачы хузурына яңа форматлы спектакльләр тәкъдим ителә. Шәһәр Брежнев спектакледә яңа заман җимеше. Әсәрне үзе дә Чаллы шәһәренең 17нче комплексында үскән Шамил Идиятуллин язган. Аннан тыш Тукай премиясенә Олег Кинҗагулов, Гүзәл Әхмәтгәрәева һәм 4 актердан торган иҗат төркеме дәгъва кыла. Bu spektaklning biz boshda romanini o'qidik, aymi? Shamil Idiyatullinning 780-800 bit tirasi, bek zo'r mana shunday qonunlikdagi roman. Biz boshda bek uzoq pandemiya vaqtida to'g'ri keldi u. Shunga ko'ra bizning vaqtimiz yetarli edi. Biz bek uzoq shu romanni o'qidik boshda. Onda Shamil yozgan romanda mana agarda kishi Chalda yashagan kishi bo'lsa, u har bir pishmog'in Chalning har bir to'shalgan toshlarına xatlik tanıy. Her bir pişmakna desingmi, binaсын desingmi, Чаллы шәһәренең менә үзенчәлек яклары бик күп, һәр bir комплексны. Шушы әсәрдә әйтерсеңләр менә шу романны укыганда шушы ни буйлап барасың әкренләп. Әгәр дә кем Чаллыда яшәгән кеше, һәр берсенең күз алдында. Күз алдына китерерлек итеп язылган әдәби әсәр беренчедән роман, икенчедән ул рус телендә. Шуңа да романны спектакль итү өчен аерым сәхнә варианты әзерләнә. Аннары энә белән кыю казу кебек четерекле тәрҗемә эше башлана. Шундай энциклопедик белемнәрдә кирәк иде, чөнки әлеге әсәр гомумән Рәсәй әдәбиятында 80нче елларны үзенчә тәкъдим итүнең бер яңа сүзе булды. Һәм монда бик сак булырга кирәк иде, әле дә хәтерлим. Шамил абый Facebook'ына куйгач, менә шу хәбәрне социаль челтәрләренә куйгач, кемдер язган, неужели Виталик заговорит на татарском? Минем өчен бу шулай ук тагын бер зур катлаулы момент иде. Һәм әлбәттә мин үзем беләм, ничек бүгенге көндә татар милли интеллигенциясе карый хәзерге тәрҗемәләргә, бик еш кына калька дип орышалар инде, ләкин мин ничектер үзем шәһәр кызы булгач, шәһәр татар телен алга сөрәм. Шәһәр татар телендә сөйләшүче төп герой 14 яшьлек Артур Вафин. Мин әле үзем дә ул елны булмаганмын да бит инде. Ул 80нче еллар инде. Ул үземдә булмаган, мен үзем романны укып, аңладым ниндирәк булганын. Мин газеталар укыдым ул елның. Шул булган bütün проблемаларын минем күрсәтәсем килде халыкка, тамашачыга. Бәлки барып та чыккандыр, чөнки спектакльдән соң чыгасың, кайбер кеше әйтә, отзывлар калдыралар, менә аңладык, безнең елларда булган әйберләр турында булды, барысы да дип. Артурның спектакльдәге әтисе Вазых Насыхович КамАЗ заводының баш энергетигы эш белән мавыгып улының җинаять эшләвен абайламый кала. Biz күбрәк гаилә темасына, гаилә мөнәсәбәтләрен чагылдырырга булдык. Чөнки гаилә мөнәсәбәтләре әти, әни, бала мөнәсәбәтләре алар бер кайчанда югалмый, онытылмый һәм һәр вакытта да югарылыкта кала. Нәрсә дип әйтим, менә без күп вакытта хәзерге заманда да менә балаларны онытып бетерәбез, күп вакытта эшкә дип. Әлеге инде ул бөтенләй дә күбрәк булгандыр. Алар әти-әниләр безнең дә шулай булды. Әти-әниләр безне калдырып чыгып китәләр иде һәм без көннәр буе өйдә үзебез генә була идек. Шушы романда да беркем дә үзенең баласын начар юлга кирип китәр дип уйламый.
Шулай бит. Бер кимдә нәрсә генә булса да, гел минем бала әйбәт дип йөрисең. Ышанмыйсың, кайдадыр аның начар юлга керүенә дә. Менә шушында да ялгыш кына, ниндидер бәләкәй генә бер мизгел югалтылган мизгел. Кайда югалтың син улай бер? Ни өчен югалтың? Ни өчен балага игътибар шул вакытта җитмичә калды? Менә шушыларны без шушы спектакль барышында чагылдырырга тырыштык. Шаллы театры сәхнәгә куйган «Шәһәр нокта Брежнев» спектаклен гаиләгә мәдхия итеп кабул иттем. Театрның йолдызы Илфат Әскәров йөзе рәхәтләнеп гаилә башлыгы ролендә. Аның сәхнәләре үзе бер миниатюра театры дип язып чыкты мәдәният темасына махсуслашкан журналистлар премьерадан соң. Башта әти белән бала мөнәсәбәтләре әллә нәрсә булмаса да, ахырдан шушы әгәр дә спектакльне караган кешеләр булса, алар аңларга тиешләр. Базга ябылганнан соң гына алар аңлыйлар. Ничек алар бер-берсенә кадерле. Шушында аңа малайының әйткән сүзләре: "Әтием, мин сине яратам." Инде ул туңып, инде хәлсезләнеп, туңып, һава җитмәгәнлектән инде менә үлер дәрәҗәгә җиткәндә, малай аңа менә шундый сүзләр: "Әтием, мин сине бик яратам." Шуннан соң анда инде мин әле бер-ике спектакльдә ялгыш үземнең улымның да исемен әйтеп җибәрдем. Мин монда төп герой Артур, минем малай Аяз исемле. Улым Аяз ялгышып менә шулай менә шулкадәр берилеп китәбез дә. Дөресен әйткәндә, безнең менә калды, мин аңа гел әти дип берим. Спектакль уйнаганда теге пап, әти булып йөрде. И хәзер мин уже килгәчтен автоматым аңа пап, ни инде пап, ярдәм ит әле, пап, хәлләр ничек, сәлам пап дип шулай сөйләшеп йөрибез инде. Артур ролен башкарганы өчен Венер Файзуллин дебют номинациясендә Тантана премиясенә лаек булды. Спектакльдә аның мөкиббән киткән кешесе Афган сугышын кичкән Виталь Толич. Кумир Артурны тыелган көрәш алымнарына өйрәтә, үзенчә акыл бирә, ләкин үз язмышы фаҗигали тамамлана. Үзенчәлекле спектакль чыкты, аның формасы да икенче, анда без күбрәк текст белән эшлибез, сүз белән. Бер сүз төшеп калса, күп мәгънә югалачак. Шуңа күрә без текст белән төрле тренинглар эшләдек. Һәр сүзне, мәгънәсен, аның ритмын, менә шулар белән нык күп эшләдек. Анда зур-зур монологлар да бара. Шуңа күрә роль буенча да синең тамашачы да игътибар белән тыңламаса, күп әйберне югалтырга мөмкин күз алдыннан. Шуңа безнең тамашачылар да күбесе тыңламыйча карап утыралар. Авыр дип әйтәләр, 4 сәгать дип кемдер уйлый иде. Караган тамашачылар, алар бер тында үтәдиләр. Башыннан ничек башланып китә, ул кино караган кебек бара менә. Шул спектакль ул кино кебек. Сәхнәдә кино кебек карарлык спектакльнең режиссеры, театрның сәнгать җитәкчесе Олег Кинҗагулов. Ул ширле җәмгыятьне бары тик Вазыйх Вафин кебек яңа яуган кар шикелле чиста, ак күңелле кешеләр генә терелтә алуын дәлилли. Кар дигәннән сәхнәдә кар да ява, чөнки вакыйгалар яңа ел алдыннан бара. Әсәрнең авторы Шамил Идиятуллин матбугат очрашуында романның 30% гына сәхнәләштерелсә дә бик зур эш башкарылганын билгеләп үткән иде. Аның фикеренчә, спектакль шул кадәр яхшы чыккан ки, ул театрның гына түгел, шәһәрнең дә визит карточкасы булырлык. Мөршидә Җихан, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары, Чаллы шәһәреннән. Физик, юридик затлардан салым җыюда нинди яңалыклар бар? Узган елга табышлар өчен салым декларацияләрен тутырып тапшыру вакыты кайчан тәмамлана? Көнбатыш санкцияләренә бәйле рәвештә салым органнарында ачылган ситуацион үзәкләр нинди бурычларны хәл итә? Татарстан радиосының чираттагы турыдан-туры эфиры шушы актуаль мәсьәләләргә багышланды. 5-нче район ара салым инспекциясенең бүлек җитәкчесе Мөнир Шәйдуллин салым түләү буенча тыңлаучыларны борчыган сорауларга аңлатма бирде. Бездә студия кунагының кайбер көн үзәк сорауларга җавап бирүен сорадык. Мөнир Әмирович, хәерле иртә. Исәнмесез, хәерле иртә. Салым буенча физик һәм юридик затларының бурычлары күпме? Безнең исемгә милек теркәлгән икән, яисә без бизнес белән шөгыльләнеп табыш алабыз икән, үзебезнең эшебезне алып барабыз икән, без законда рәвештә белгеләнгән салымнарны түләргә тиешбез. Һәм шулай ук аны үз вакытында түләү дә безнең төп бурычыбыз булып тора. Шуның өчен салымнар түләүнең вакыты билгеләнгән һәм үз вакытында түләү өчен безнең барлык мөмкинлекләр тудырыла. Әгәр вакытында түләнелмәсә, анда инде пеня түләү каралган, шулай ук безнең физик затларны судка биреп, суд аша алу каралган закон нигезендә. Без үзебезнең бурычны һәр даим тикшереп карап торырга тиешбез. Бигрәк тә безнең федераль салым хезмәте сайтында
күренә безнең шәхси кабинетта бурычларыбыз, алар булган очракта шуннан җиңел генә түләү мөмкинлеге бар. Түләмәгән очракта күңелсез вакыйгаларга юлларга мөмкин без. Бу инде безнең судка мөрәҗәгать итү, яисә аннан соң суд приставлары инде игә килергә мөмкин. Юлларда рейдлар үткәрелә, безнең юхиди оешмалары белән, башка оешмалар белән. Шулай ук безнең таможня хезмәткәрләре чит-илгә чыкканда бурычларны чыгармаска да мөмкиннәр. Ташламалардан файдаланучыларга, әмма салым буенча бурычлы физик затларга нинди киңәшләр бирер идегез? Шулай ук без әйтәбез, салым түләүче һәр вакыт үзенең салым өлкәсенә булган мөнәсәбәтләрен карап торсын иде. Бүгенге көндә бик җайлы, бик уңайлы безнең усуллар бар. Бу инде салым инспекциясенә барып бермичә кенә идәнгенә иң беренчесе федераль салым хезмәте сайтында физик затларның шәхси кабинеты дип аталган интерактив сервис эшләп килә. Бик җайлы, бик уңайлы. Әлеге шәхси кабинетны ачып һәр даим күреп торырга була безнең бүгенге көндә нинди хәлебез, бурычыбыз бармы, артык түләнгән сума бармы. Әгәр дә бурыч булган очракта тиз генә түләү мөмкинлеге каралган шушы сайт аша. Шулай ук безнең инде төрле информатлар бар, түләү терминаллары бар. Шуннан да кирип, үзебезнең ИННның хәрефен саннарын куеп, әлеге бурычны күрә алабыз. Булган вакытта тиз генә түли алабыз. Һич югында салым инспекциясенә шалтырату мөмкинлеге бар. Безнең бик уңайлы кайнар линия телефоны эшли. Ул федераль дәрәҗәдә түләүсез һәм бик җайлы. Аның номеры 8800 222 222 2 номеры. Шунда шалтыратып, без үзебезнең бурычлар бармы, юкмы икәнен дә белешә алабыз. Быел кайсы өлкәләрдә салымнар түләүдән азат итүдә яңалыклар кертелде? Быелдан башлап 2020 елдан менә эстәмә социаль вычет барлыкка килде. Әлеге хәтле юк иде. Ул безнең физик затлар үзләренең саулык сәламәтлеген арттыру өчен физкультура белән түләүле хезмәт өчен акча түләсәләр, һәм шулай ук менә бу фитнес залларына йөрүчеләр бар безнең, анда түләүле хезмәт алучылар 2022 елдан башлап социаль ташлама алалар. Бу инде социальный вычет дип әйтәбез. Аның күләме 1 елга 20 мең сум тәшкил итә, ягъни 15,600 сум күләмендә без эш урынында тотылган салымны кире кайтара алабыз. Шулай ук декларация биргән вакытта безнең истәмә шундый уңайлыклар тудырыла. Бу беренче ратта быел 2021 елда алган табышлар өчен физик затлар әгәр дә йорт, милкәт, җир участоклары сатканнар икән, ул саткан бәя 1 миллион сумнан артмаган очракта декларация тутырырга кирәк түгел. Шулай ук башка төрле милек сатканда бу инде автомобиль, гараж булырга мөмкин. Милек сатканда әгәр сатылган бәя 250 мең сумнан артмаса, шулай ук декларация тутыру каралмаган. Алдагы елларда декларация тутырыла иде, декларация нигезендә салым исәпләнелмәй иде, һәм быел инде менә шушы исемлектәге кешеләр декларация тутырырга тиеш түгел, алар инде әлеге декларация тутырдан азат ителәләр. Бу яңа кертелгән безнең яңалык. 2021 елга табыш өчен 3 НДФЛ формасында декларация тутырып тапшыру һәм салым түләү кайчан тәмамлана? НДФЛ формасындагы декларация тапшырырга тиешле гражданнар әлеге декларацияны салым кодексы нигезендә 30 апрельгә хәтле тапшырырга тиешләр. Быел 30 апрель ял көне булу сәбәпле, аның соңгы көне итеп алдагы эш көне билгеләнгән, ягъни 4 май безнең быел декларация тапшыруның соңгы көне булып санала. Чөнки әлеге вакыт чикләнгән 4 май белән, әгәр дә әлеге вакытка хәтле салым түләүчеләр декларация тапшырмый икән, аларга санкция каралган, декларацияны үз вакытында тапшырмаган өчен. Санкцияның күләме иң минималь суммасы 1000 сум тәшкил итә. Инде аннан артыграк сума ул күпмегә соңга калып, салым декларация нигезендә нинди суммада салым исәпләнгән, шул суммадан 5% күләмендә исәпләнелгән. Һәм декларация тапшыру 4 май белән чикләнеп, әлеге декларация нигезендә исәпләнгән салым агымдагы елның 15 июлендә түләнергә тиеш. Әлеге изге Рамазан айында барлык салым түләүчеләргә исәнлек, саулык телим. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Ходай Тәгалә барлык уңайлыклар бирсен, һәммәбезгә дә исән-сау булыйк. Һәм инде салым өлкәсендә булган бурычларны тиз арада булган очракта түләп, исән-сау яши, киләчәктә дә киләсе ел уразаларын тотарга насыйп итсен. Исән-сау булыйк, тазалыкта яшик, сау-сәламәт булыйк, һәм бартык яхшы ният белән генә киләчәктә очрашырга насыйп итсен һәммәбезгә дә. Мөнир Әмирович, әңгәмәгез өчен рәхмәт. Сез 5-нче район ара салым инспекциясының бүлек җитәкчесе Мөнир Шәйдуллин белән әңгәмә карадыгыз.
Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны Хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Ә без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау, сәламәт булыгыз.